Чираттағы құтлау хатыбыз Калигин якларына юл ала. Калигин ауылында яшәүче хөрмәтле, ихтирамлы туганнарыбыз. Абыебыз Гыйләжев Фавадис Мирзанур улын, 60 яшьлек, жиңгәбез Гыйләжева Рәмилә Сабит кызын 50 яшьлек юбилейлары һәм туганнарыбызның бергә иңне-иңгә тирешеп, шатлык куанычларны ортак итеп, бергә яшәүләренә 30 ел тулуы, энҗе туйлары белән ихлас күңелдән кайнар тәбрик итәбез. Кадерле туганнарыбызга ныклы сәламәтлек, озын, тыныч, парлы гомер телибез. Туганнарыбызның тормыш юллары күпләргә үрнәк булырлык. Икесе дә гомер буе Сөн совхозында тырыш хезмәтләрен салдылар. Абыебыз механизатор булып, җиңгәбез пешекче инкубаторда эшләде. Хезмәт коллективларында һәрчак ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәрләр булдылар. Икесе дә алар бик уңганнар, булганнар, тырышлар, чырышлар, туган җанлылар. Ике балага гомер биреп, икесендә җил яңгыр тидерми, кадерләп, назлап, яратып үстерделәр. Башлы, күзле иттеләр. Бүген кызлары Гөлчәчәк, тормыш иптәше Салават белән Аккүз авылында яшиләр. 3 бала үстерәләр. Уллары Руслан югары яркәйдә тормыш юлдашы Зөлфия белән 2 бала тәрбиялиләр. Балалары өчен җан атып торган, улы йөрәкле, үрнәкле, хәстәрлекле, бала җанлы әти, әни алар. Безнең өчен туган җанлы, һәрчак ярдәмгә килергә әзер якын туганнарыбыз. Кадерле туганнарыбыз гомер буе әти, әниебез белән бергә тату, матур гомер кичереп, соңгы көннәренә кадәр яхшы итеп тәрбияләп узаттылар. Бүген төп нигезнең нурын сүндермичә, гөл чәчкеләргә күмеп, күпләп мал туарын, кош-кортын асрап, бакчаларында, ындырларында мулдан җиләк җимәшләрен, яшелчәләрен үстереп, матур итеп гөрләтеп яшиләр туганнарыбыз. Кайчан килсәк тә ачык йөз, өстәл тулы сый-нигъмәтләр белән каршы алып, озатып калалар. Киңәшләшеп, ярдәмләшеп яшәр кешеләрен булу, ул зур бәхет бу якты дөньяда. Шушы бәхетебез озын гомерле булып, безне тагын да бүгенгедәй шатлыклы вакыйгалар уртасында гына очраштырып торсын иде. Тагын да зуррак гомер бәйрәмнәрен шулай бергә булып, бердәм булып, күтәренке кәефләр белән, туган тумачалар, якыннар белән имин көннәрдә каршы алырга язсын. Алга табада пар күгәрченнәрдәй гөрләшеп кенә, пар сандугачлардай сайрашып кына, шатлыкта, куанычта, балаларыгызның бәхетләренә, уңышларына куанып, тормышның һәр мизгеленең кадерен белеп, сәламәтлек, бәхет шатлыкларга күмелеп, яшәгездә яшәгез әле. Күңел күгегезне караңгы болытлар капламасын, өегезнең бусагасыннан борчулар атламасын. Сөйеп, сөйелеп, сөйенеп яшәгез. Без, туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын аклап, атлык бергә гомер үренә. Бармак арасына ит үсми ул, читләр генә безне чит итә. Бер-береңә терәк кирәк булып, яшәүләргә җирдә ни җитә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганна килеп сыена. Исәнлектән айырмасын Ходай. Бергә булыйк гомер буена. Иң изге теләкләр белән барлык туганнары. Хөрмәтле юбилерларыбыз, Рәмилә Сабит кызы һәм Фавадис Мирзанур улы Гыйләжевлар. Без дә сезне матур гомер бәйрәмнәрегез белән тәбриклибез. Сезгә ныклы тазалык, алдагы көннәрдә дә якыннарыгыз, туганнарыгыз белән аралашып, ярдәмләшеп, шөкердәшеп, бәхетле озын гомер кичерүегезне теләп, җыр беләгебезне тапшырабыз. Рәхим итеп тыңлагыз.
Күкләрнең астында йөргән юлларыбыз, сынауларны үткән чакта кулларда кулларыбыз. Эй, бу дөнья, дөнья бит ул, дөнья бит ул түгәрәк. Көннәребез булсын бәйрәм, бәйрәмнәр бәйрәм. Эй, бу дөнья, дөнья бит ул, дөнья бит ул түгәрәк. Куанышлар белән шулай яшик бергә. Сөйгән ярлар дуслары белән, алар янәшәсене дә. Алар кирәк бу тормыштан, ни генә эшләсәң дә. Эй, бу дөнья, дөнья бит ул, дөнья бит ул түгәрәк. Көннәребез булсын бәйрәм, Бәйрәмнәр бәйрәм. эй, бу дөнья, дөнья бит ул, дөнья бит ул түгәрәк. Куанышлар белән шулай яшик бергә. Туганнар бар, якыннар бар, ярдәм кулын сузарга. Әнә шулай бергә җиңел тормыш юлын узарга. Эй, бу дөнья, дөнья бит ул, дөнья бит ул түгәрәк. Көннәребез булсын бәйрәм, Бәйрәмнәр бәйрәм. эй, бу дөнья, дөнья бит ул, дөнья бит ул түгәрәк. Куанышлар белән шулай яшик бергә. Эй, бу дөнья, дөнья бит ул, дөнья бит ул түгәрәк. Көннәребез булсын бәйрәм, Бәйрәмнәр бәйрәм. эй, бу дөнья, дөнья бит ул, дөнья бит ул түгәрәк. Куанышлар белән шулай